Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хасаншина. Вообще плотно такой заселенный район, но у него ссылка, она такая старая немножко. Республиканың яшьләр министры Әлмәттә. Лицейбіз біздің юғары білім беру үшін бірінші мақсат. Беренче номерлы лицей-интернатта ачык ишекләр көне. Калабызда Нур Ахмадиев һәм Рәис Нәгыймовны искә алдылар. Шәһәрнең башкарма комитетында район советының 18-нче сессиясы һәм Әлмәт шәһәре советы утырышы узды. Ул район башлыгы рәислегендә узды. Утырыштагы төп темаларның берсе 2021 елда Әлмәт муниципаль районы һәм шәһәр бюджеты үтәлеше. Әлеге тема буенча җентекле доклад белән финанс бюджет палатасы рәисе Зөлфия Шәйдуллина чыгыш ясады. Яңа Нәдер авыл җирлегенең генераль планы турында район башкарма комитеты җитәкчесенең төзелеш буенча урынбасары Денис Косарев сөйләде. Ул шулай ук рус сакташы авыл җирлегеннән файдалану һәм төзелеш кагыйдәләре турында да хәбәр итте. Совет аппараты җитәкчесе Роза Әфләтунова Советның Әлмәт муниципаль районы башкарма комитеты структурасы турындагы карарындагы үзгәрешләр турында сөйләде. Сессия барышында башка актуаль мәсьәләләр каралды. Әлмәттә эш визиты белән республиканың балалар һәм яшьләр эшләре министры Тимур Сөләйманов булып китте. Район башлыгы Тимур Нугманов белән бергә алар яшьләрне калабызда калдыру юнәлешендә башкарылачак эшләр хакында сөйләште. Вообще плотно такой заселенный район, но у него ссылка, она такая старая немножко. Вот как раз у нас, по сути, ДКГ тоже здесь рядом. То есть мы как раз постепенно хотим наращивать вот здесь плотность. Очрашу барышында ике кулланышта булмаган биналар тирәклекләргә яңа сулыш өрү мәсьәләләре кузгатылды. Тиздән Әлмәтнең андый зоналары тулаем үзгәрәчәк. Беренче чиратта элекеге Мегаполис клубы. Бүген бу Горький исемендәге клуб. Эш күп калмаганда төсле. Диварларны буяп, җиһазлар алып кайтып, кабинетларны төзекләндерәсе генә бар. Тема крутая, потому она сильно востребована. После того, как там. Яхшы идея. Егетләр миллион откач барысы да киберспортсменнар һәм блогерлар булырга тели. Без киберспорт темасына фикер алыштык һәм монда укыту үзәге ясарга булдык. Киберспортом как бы занимается, но здесь мы именно тему обучения хотим внедрять. Яшьләр эшләре буенча министр проектларны гамәлгә ашыру буенча барлык идеяләрне тыңлады, шулай ук үз тәкъдимнәрен кертте. Клубларда шөгыльләнү өчен кафеларны җәлеп итү. Башка сүзләр белән әйткәндә, анда уйнарга, нәрсәгә дә булса яңадан өйрәнергә һәм ял итәргә бераз ныгытырга мөмкин булачак. Алия Байрамалова, Милена Валиева, Марат Халиуллин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Яшьләрне калабызда калдыру, аны киләчәкле итү дигән сүз. Бу эш урыннары уңайлы тирәлек, уку, спорт һәм иҗатта шартлар тудыруга бәйле. Аларны килешәсездер, юк дип булмый. Кайбер уку йортларына әти-әниләрнең алдан чираттырып укырга килүе дә моңа дәлил. Беренче номерлы лицей-интернаты әнә шул дәрәҗәле мәгариф учреждениеләренең берсе. Анда ачык ишекләр көне узды. Кайчандыр бирегә укырга 6нчы сыйныфтан соңына кабул итәләр иде. 2 ел элек бу вакытны килүчеләр мәнфәгатенә зайттылар. Хәзер биредәге уку процессына 4нче сыйныфтан соң кушылырга була. Гомумән, лицейбіз біздің юғары білім беру үшін бірінші мақсат. Икенче мақсат нык тәрбия беру. Бүгінгі көндә икесе дә бик әһәмиятле. Юғары белемсез бер кайда барып булмый, юғары уку йортларына да киреп булмый. Тәрбиясез алынган гыйлемнәр аның файдасы да булмас. Кешеләргә, дөньяга, милләтебезгә һәм дәүләтебезгә дә. Уку йортында яшәп уку өчен шартлар тудырылган укытучылар коллективының эшчәнлеге дә югары бәяләнә. Анда малайлар арасында яшәү ярдәмендә без үзебезнең сверстниклар белән аралашабыз. Үзебезгә кызык. Шуннан соң без уку белән дә кызыксынып китәбез. Буш вакытларда уку белән генә түгел, спорт фәннәре белән дә шөгыльләнәбез. Футбол, баскетбол, волейбол уйныйбыз. Бүген лицейда 232 бала укый, шуларның 80-е башка район һәм өлкәләрдән килүчеләр. Лицейда спортта да, иҗатта да көчле егетләр үсә. Биредә бию ансамбле дә бар. Безнең Данил абыебыз, ул Яндекс лицей укытучы, Татарстанның иң яхшы укытучыларының берсе, ул информатикага әзерли, Яндекс лицей укыта һәм шулай олимпиадаларга әзерли. Безнең физикадан Фәнис абый инде, ул безне 7нче класстан ук безне физикага өйрәтте һәм олимпиадаларга әзерләнә. Беренче номерлы лицей-интернатына килүче әти-әниләр укучылар өчен бу көнне барлык мәгълүматта ачык булды. Моннан тыш укырга керү конкурсының беренче турында имтихан тоттылар. Аны 100гә якын бала тапшырды.
Ознакайда Үзәк сырхаухана хезмәткәрләренең 2021 елгы эшчәнлеге буенча медицина советы утырышы узды. Шарага амбулатория фельдшер-акушерлык бүлеге мөдирләре, сәламәтлек саклау өлкәсенең ветераннар профсоюзы активы, врачлар, шәфкать туташлары, административ хуҗалык бүлеге хезмәткәрләре чакырылы иде. Ознакай муниципаль районының ак халатлы шәфкать ияләре узган эшкә нәтиҗә ясый. Бүгенге балалар иҗаты үзәгендә уздырылган чарада барысы 250 кеше катнаша. Утырышта катнашучыларны район башлыгы Марсель Шайдуллин сәламләде. Узган ел йомгаклары алда торган бурычлар хакында район сырхауханәсенең баш табибы Илдар Шихапов чыгышы тыңланды. С учетом сложной эпидемиологической обстановки в мире, приблизить коэффициент смертности к допандемичному периоду путем вакцины профилактики, а также полным охватом населения диспансеризации. Сәламәтлек саклау учреждениеларында матди техник базаны ныгыту, капиталь ремонт үткәрүдә, заманча җиһазланышта республика җитәкчелеге тарафыннан, Татнефть компаниясе тарафыннан җирле бюджеттан шактый күләмдә ярдәм күрсәтелгән. Хочу еще раз выразить слова благодарности публичному акционерному обществу «Татнефть» в лице генерального директора Наиля Фатовича Маганова за огромную помощь и содействие бесперебойной работе системы здравоохранения Ознакайского муниципального района. Авырлыкларга карамастан, коллектив үз алдына куелган бурычларны уңышлы башкарып чыккан. Баш табиб күрсәткечләрне тагын да яхшыртуда Үзәк сырхауханәнең мөмкинлекләре җитәрлек булуын әйтеп, алга яңа бурычлар билгеләде. Район башлыгы Марсель Шайдуллин медицина хезмәтенә югары бәя биреп, изге теләкләрен җиткерде. Күп еллар бу өлкәдә хезмәт куючы алдынгыларга, ветераннарга дипломнар, медальләр, дәрәҗәле бүләкләр тапшырды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе шагыйрь язучы Нур Әхмәдиев һәм республиканың атказанган мәдәният хезмәткәре композитор Рәис Нәгыймовны искә алдылар. Берсе Ознакай, икенчесе Актаныш районында туып үскән әлеге ике шәхес Әлмәтнең данын еракларга таратучы фидакарьләр. Biz ikimiz bir jir yazı gələm. Әнә шушы исем астында бүген Әлмәт Татар дәүләт драма театры сәхнәсендә калабызны җырлы, моңлы икән ике бөек шәхесне искә алалар. Ул да булса Рәис Нәгыймов һәм Нур Әхмәдиев. Күренекле композитор булуыннан тыш, беренче музыка мәктәбе директоры булган Рәис ага Нәгыймов йөзләгән балага олы сәхнәгә юллама биргән, яңа исемнәр ачкан шәхес. Нур Әхмәдиев исә Татарстан нефть индустриясендә кадрлар әзерләү белән шөгыльләнгән. 1994 елдан 2008 елгача Хәзинә газетасы мөхәррире буларак кара алтын чыгаруга зур өлеш керткән. Алар хакында истәлекләр театр фойесында оештырылган күргәзмәдән үк башланып китте һәм сәхнәдә дәвам итте. Рәис Нәгыймов һәм Нур Әхмәдиевнең исемнәре төбәгебез республикабыз гына түгел, дөнья буйлап таралган күп санлы татарларга да таныш һәм кадерле. Бу ике шәхеснең бергәләп иҗат иткән берничә дистә җырлары күптән инде халык җырларына әверелде. Аларда берничә буын тәрбияләнде һәм әле дә булса үсүен дәвам итә. Бу хакта тамаша залын тутырып килгән мәртәбәле кунаклар әледән-әле ассызыклады. Сәхнәдә Рәис ага Нәгыймов һәм Нур ага Әхмәдиев иҗат иткән җырлар, шигырьләр, алар турында якты истәлекләр яңгырый. Күренекле иҗат әһелләрен искә алырга килүчеләр арасында аларның туганнары, якыннары, каләмдәшләре, фикердәшләре, укучылары, хезмәттәшләре, җыр һәм моң яратучылар. Махсус чакырылган кунаклар арасында Татарстан язучылар берлеге рәисе Аркая Зайдулла, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Шәмсия Җиһангирова, республиканың халык артисты Асаф Вәлиев, атказанган артистлары Фәридә Алсу дуэты. Җырлап утырам. Менә һәрбер сүзен, менә рәсемен караганда, миннән һәрбер движениесен карап, шуңа сокланып гомер иткән идем. 3 сәгать ярым дәвам иткән бу кичә Әлмәт Татар дәүләт драма театры тарафыннан оештырылды һәм Татнефть хәйрия фондының матди ярдәме нәтиҗәсендә мөмкин булды. Рәдифә Нугманова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Футбол манежында мини-футбол буенча республика беренчелеге һәм чемпионаты узды. Ул гадәти түгел, биредә Б1, Б2, Б3 категорияле сәламәтлекләре шикле спортчылар очрашты. Республика беренчелеге һәм чемпионаты күз күреме начар булган кешеләр арасында уздырыла. Ул 19 яшькәчә һәм аннан олырак катнашучыларны җыйды. Зурлар арасында чемпионатта Саба, Кукмара, Ознакай командалары, әгәр дә яшьләр арасында беренчелектә очрашалар инде Әлмәт, Ознакай, бөтенесе кызыксына, бөтенесе уйный, өйләрендә тренировкалар уздыралар.
ниндидер аңлатулар була. Суқырлар спорты турнирын Казаннан килгән ил күләм ярышларында хөкем итүче хөкемдарлар бәяләде. Катнашучылар арасында спортка якын булырга теләүчеләр дә, башка кеше белән аралашу максаты белән килүчеләр дә бар. Адаптив спортта катнашучылардан максатчанлык һәм тырышлык таләп итә. Гади футболдан ул нибары катнашучылар саны белән аерыла. Гади футболда һәр команда 11 уенчы булса, паралимпиаданыкында 5-кә 5 яки 7-гә 7 була. Башкача аны мини-футболның адаптив версиясе дияргә дә була. Ә башка яктан таләпләр шулай ук катгый. Спортчылар моны яхшы аңлый һәм бар көченнән тырыша. Шулай да чемпионат җиңүләрсез һәм җиңелүләрсез була алмый. Уен нәтиҗәсендә чемпионатның җиңүчеләре Сабалылар булды. 2нче урында Кукмара, ә мактаулы 3нче урында Ознакайлылар. Әлмәт спортчылары финалда Ознакайлыларны җиңеп үсмерләр арасында республикада 1нче булдылар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсән, һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булышабыз. Исән-имин булыйк.